Җәмәгать, рәхмәт килгәнсез бу урынга. Без әлбәттә бу урынны ташлап тормабыз. Быел шулай килеп чыкты инде, беләсез, урыннар күп сөйләнде. Урын төшеп тора быелга менә бу яңа театр бинасы салыну уңае белән ул гел анда булмас, әлбәттә. Бүген дә кайтырбыз, башка урында да үткәрербез. Шул ихлас Тукайны, татар шигъриятен хөрмәт итеп без кайда да җыела алабыз. Менә бүген монда шактый кеше җыелган, рәхмәт сезгә. Бу чыннан да бик кадерле урын безгә килеп. Шуңа күрә Тукайның үз шигыре белән башлап җибәрмәкче булам. Бу бәләкәй генә митингны. Тукай бу шигырен 1909 елда язган, 10 елда чыккан Күңелле сәхифәләр китабында бу басылган. Күп кеше бу шигырь турында бик белми дә булса. Кичә һәм шигырь дип атала. Я Ходай! Кичә көн ямьсез, ә бүген, аһ, нинди көн! Кичә сынды һәм боекты, ә бүген күңелем бөтен. И кояш, нурлы, ачылган бакчаларның гөлләре. Яктылык, рәхәт, бәхет, сайрый Ходай. Хәзер инде сүзне без шагыйрьләргә бирәбез, ләкин шагыйрьләргә бирер алдыннан менә безнең Татарстанның халык артисты, нәфис сүз остасы Рәшит Сабиров монда. Рәшит абый, кил, бер үзеңнең тавышыңны ишеттер әле безгә. Габдулла Тукай шигырьләре ул күңел чәчәге генә түгел. Ул мәхәббәт аңлатырга язмаган. Ул аның шигырьләре сәяси, фәлсәфи шигырьләр. Ул шуның өчен халыкта зур хөрмәт казанды да инде. Шигырь күңел чәчәге генә булса, Рудакиның якты күзләрен караңгылык чукып атмас иде. Пушкинны алтын бөркетле гайбәт дуэльгә тартмас иде. Гарсия Лорканы лимон агачына терәп Франкочы атмас иде. Хикмәт йөрәге иленнән бик еракта ятмас иде. Тукай ишеген Газраилдән узып жандармнар какмас иде. Чәчәк өчен җирдә беркемне дә беркайчан да үтергәнне тарих белми. Хәзер сүзне күренекле шагыйребез Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Мөхәммәт Мирзага бирәм. Шәңгәрләрдә утлар янган, Таңга кадәр шагыйрь язган, Үлемсезлеккә юл ярган. 100 ел алдан, 100 ел алдан, Җырда җаны дөрләп янган, Йолып ил йорты карасын, Ач ялангач үксез бала, Каян көч-куәт алгансың? Янып беткән, тик сүнмәгән, Әверелеп ут шарына, Шагыйрь рухы балкып яна Мәңгелекнең кочагында. Шәмдәлләрдә утлар янган, Халкым диеп шагыйрь янган, Үлемсезлеккә юл ярган, 100 ел алдан, 100 ел алдан. Рәхмәт. Бар сүзне Татарстан Халык шагыйре Наил Касымга сүз. Аның Тукай турында яңа шигыре бар. Менә ул шигырьнең премьерасы да була. Кичә кичә Кырлайга кайтып килдек. Мин үзем Кырлай мәктәбе. Тукай рухы белән үскән кеше. Очты. Очты дөнья читлегеннән Тарсынып күңелем кошы. Габдулла Тукай. Күңел кошы дип атала. Очты дөнья читлегеннән Тукайның күңел кошы. Галәмгә сыймас моңлы ул, үзәк өзгеч тавышы. Яңгырый аваз үткәннән, безгә атылган уктай, ул яна мәңгелек уттай. Туган тел, Ватан, Тукай. Туган телне байрак итеп, ул күтәрде җиһанга. Бөек Тукайның һәр сүзе бүгенгедәй өр-яңа. Рухы сынган, рухы кысылган Ватанда ничек яшәсен кеше? Очты дөнья читлегеннән Тукайның күңел кошы. Яңгырый аваз үткәннән, безгә атылган уктай, ул яна мәңгелек уттай. Туган тел, Ватан, Тукай. Туган тел, Ватан, Тукай. Һәр сүзне Рафис Корбанга бирмәкче булам. Юк. Алайса, Гүзәл Мөхәммәтша. Безнең күренекле шагыйребез. Мөхәммәтшин дисәгез. Икесе дә мин. Туфан китеп, мең җилләгәндер җир. Күпме гомер диеп үткән әрәм, пәрәвезне җаннан йолкый-йолкый чыккан идек юкса мәгарәдән. Күз камашты таңда, баш әйләнде. Кизләүдәге чагылыштан өркеп, битне юдык, сүз урадык билгә. Һәм бөтенләй кешеләштек бер көн. Иртәнге җил тәме иренемдә. Мин ырудан бераз ераклаштым. Чәчкә борын төртмәсме дип читтә каурый белән кармаладым ташны. Сулап тончыгырлык иде һава. Учак сыман өтте кояш, якты, мин хис тулы чалкан авып төштем. Кайнар чыкка һәм тәңрене таптым. Нинди тавыш? Кам, ишетәсеңме? Йөрәк тибешедәй, дөп-дөп, дөп-дөп. Көтү булып калыр өченмени? Без Нух чорын, Һарун чорын үттек. Күрәсеңме, алар дөңгер ише, ике куллап башка бәрә-бәрә. Җаны туңган, күзе тонган килеш, кабат кереп барам мәгарәгә. Артка, якты киләчәккә, имеш. Дөнья балкыш күреп шатланганда, ыруымның йөзе күләгәле. Мин беркайчан кире кайтмам анда, казык сыман кузгаласым да юк. Тәңрем раслап күзләремә бакчы. Ирек! Ирек! Соңгы сәгать сугып, мәгарәңә кереп урнашканчы. Абдулла ага, хәер фатихан берничә сүз генә әйтеп калмасын. Бәйрәм бүген. Тукай сүзләре. Бәйрәм бүген. Ана теле бәйрәме. Ана теле бәйрәме. Ни өчен ул ата теле түгел? Ата яуда, ауда йөри. Бала тәрбияләргә аның вакыты юк, ватанын саклый. Ә ана учак янында. Көйләр көйли, бәетләр сөйли. Ризык пешерергә өйрәтә баласына ана теле белән. Менә ни өчен ул ана теле дип атала бөтен төрки халыкта да. Татар теле дигән сүз дә әйбәт. Туган тел дигән сүз дә ярый, ләкин иң беренче алда ана теле булырга тиеш. Без инде ана теле дип онытып барабыз ана телен. Менә кайсы бәла килә безнең арттан. Рәхмәт. Хәер Гиләҗев. Безнең күренекле шагыйрь урта буын вәкиле хәзер Фәнил Гиләҗев. Сүз уйнатам, уйный сүзләр. Сүз уйнатам, уйный сүзләр. Үзем укып карыйм читтән, үлчәп тезәм җөмләләрне, чыкмасыннар кыса чиктән. Ургый фикер, таша хисләр, бөтерелә кальби туфан. Бу дәвернең дәрвише мин, узып барам тукталыштан. Кай тукталыш миңа насыйп, әле белмим, барам алга, юлым дәвам иткән саен, ямь табыла сәях җанга. Имен табам күңелемнең, иҗатымда сүз уйнатып, ярам ямый, җөем ялгый, гомеремне барлый вакыт. Гомер фани, җаннар бакый, без дөньядан узгынчылар, юллар авыл, авыр. Сыгылыр тән, рух сынмаса, җан да чыдар. Без борынгы бу дөнья күк, без кичәге һәм бүгенге, иртәгегә өмет нуры алгысыта күңелемне. Көебезне көйли дөнья, кайчакларда үсендереп, кайчакларны гамьсезлектән, мәнсезлектән үсендереп һәм җир шары зыр әйләнә, туганына тулгана вә кайный дөнья. Булгандыра күңелләрне, шыттыра барыр юлда, ләкин гомер шундый тансык, чамасы юк, әмер гүя, дөнья малын адәм заты ала, сата, сала, кия һәм исертә яшәү ләззәт. Һәм һәр таң матур, һәр көн яңа, ургый уйлар, таша хисләр, ялкынланып, йөрәк яна. Хәзер менә безнең безгә Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты рәисе Данис Шакиров та кушылды. Данис, берничә сүз әйт әле. Тавышың кер синең. Хәерле көннәр, газиз милләттәшләр. Бөек Тукаебызның бәйрәме бүген татарның мәркәзе Казан белән бер рәттән халкыбыз яшәгән төбәкләрдә, чит илләрдә шулай ук тантаналы рәвештә уза. Әлбәттә, бөек Тукаебызның аенда үзебезнең Казаныбызда башланган әлеге менә бөек Тукаебызга һәйкәлләрне чәчәк салу белән бер рәттән без төбәкләрдәге дә әлеге тантаналы чараларны башлап җибәрәбез. Бәйрәм белән! Безнең төп чара яңа Камал исемендә театрның яңа бинасы янында өченче яртыда башлана, 14:30-да. Сезне шунда да көтәбез. Хәзер әйтергә теләгән кеше бармы? Бездә тулаем демократия. Кемнең әйтәсе сүзе бар? Әйтергә тели берничә сүз. Фирдүс, син шигырь сөйләмисеңме? Юкмы? Алайса сезне Тукай һәйкәле эргәсенә чәчәкләр куярга чакырам.